Мирзагаян Шарипов Иске Корамал авылының күпләр көнләшерлек ир егете. Булганнан борда була диләр мәле, аларның ихатасына аяк басу белән үзеңне ниндидер бер әкияти дөньяга килеп кергәндәй хис итәсең. Үз куллары белән ясап куелган җыйнак шул ук вакытта гадилеге белән әллә каян үзенә тартып торган җәйге беседкада самавыр кайнап утыра. Үз умарталарыннан җыеп алынган хуш исле бал янында сак кына бал кортлары бөтерелә. Натураль продукт янында кортларның безелдәве балның сыйфатлы булуына иң дөрес бәя ул. Интернетта күреп аласың да, актарганда бер батырларга бер үзеңне иштеп. Күбрәк интернеттан карап инде. Үземне фантазиямны җиңеп эшкәренә фәлән картая биткәч. Иске әйберләргә яңа тормыш бүләк итеп яши райондашыбыз. Берәр нәрсә кирәксез булып аунап ятса, алып куям. Аның кирәге чыкмый калмый ди Мирзагаян абый. Ишек алдында ул кечкенә күлдә ясап куйган. Уртасында фонтан да эшләп тора. Шимал буларак үзе әйтмешле күн күрештә инде кирәге беткән әйберләрне куллана. Барса да шул балалар өчен инде, анаклар өчен. Алар менә ясап торган көтеп торалар инде. Нәрсә авырып икән дип. Мин иске материал, мин яңа материалдан эшләгән. Кайта шүкчар бар. Шуннан җыштырам инде. Теплицаларда үзгә ян-янда үзенчәлекле итеп лампалар куелган. Теплица ишеге шешә бөкеләреннән бизәкләп эшләнгән һәм шок катмалы ихата гөл чәчәкләргә күмелеп утыра. Әни яр кырында удан күрәк. Әни бакчада эшләп күрәк. Шуннан инде курамдыр инде. Иң беренче ишек алдында агач кое ясап куя Мирзагаян абый. Агачтан бизәкләп эшләнгән әлеге кое янында бик тиздән агач тегермәндә пайда була. Эт оясы да чәчәккә күмелеп утыра. Тормыш иптәше Рүзидә белән иртә яздан чәчәкләр утырту белән мәшгуль алар. Ишек алдын бизәү идеяларында бергә уйлыйлар. Матурлык монда һәр почмакта, күңел күзең ачып карагына. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.